Менә видео ясаган идем мен, кыска гына. Анда инде кешеләр аларга ошамас дип, алар ошатмас инде шуны дип, шуңа күрә мин кыска гына 2 минутлык ясадым да, шул теге минем дусым килде Бәдерәфтән. Мен әйтәм, бу да видеога крас килмәс дип, чөнки ул әйткән идем, менә интервью бир, татар халкы тормышынан сөйлә, фикерләр белән уртаклаш. Юк, минем хәтерем юк, тегеләй булай, нәрсә ди. Мен әйтәм, менә күрдеңме әйтәм, син инде мине белән сокланырга тиеш. Менә мин, Аллага шөкер, түрк телендә 2 җырны башка өйрәндем, ятлап алдым. Казак дәүләт гимнын ятлап алдым. Гагаuz телендә җырны ятлап алдым, әйтәм. Мен анда хатта мен әйтәм, хыялланып сөйләсәм, Төркиягә барып, элек безгә Төркиядән татарлар киләләр иде. Шунда Тумата дигән ансамбль татар җырларын, казак, кыргыз, төрле төрки халыкларының җырларын башкарып сәяхәт кылалар иде. Шуң кебек мен әйтәм, бәлки алайда хыялланырга була. Шул якка барып, мен әйтәм, мен бит инде менә гагаuz, түрк, казак телендә башкара алам, татар тел 4-нче. Шул тагы бер телләрдә, төрки телләрдә өйрәнсәң, мен әйтәм, минем сәләтем бәлки юктыр да музыкаль ягыннан. Әмма мен әйтәм, ул бит чын күңелдән әле вакытында Утесов әйткән бит, тавыш кирәкми ди, күңелдән кеше башкарсын җырны ди. Шуң кебек әйтәсем килә, ул җәмәгать хәзерге безгә шөгыльләнергә кирәк, кем нәрсәне кулыннан килә, шул нинди сыйфаты бар, шундый әйтергә. Мен аны сөйләшеп утырганда мен әйтәм, менә әйдә, үзебезнең халкыбызның менә кешеләр бар, шуларга күрсәтик әле. Ул миңа әйтә, Төркиядә янда ди бар ди бер ханым ди, мин интернеттан карыйм, ул ди Сибир татарлары, Кырым татарлары, Казан татарлары тормыш хакында видеолар әйтәм. Әйтәм, ну яри анда торган, күрдегезме? Ә монда кызганычка каршы безнең халык кызыксынмый. Хатта менә ул бит турысын дөресен әйтсә, бездә менә теге якта бар кичкенә генә татар кухнясы дигән. Анда инде як теге кайгы көн булаларда туганын узаталар, шунда утырып ашап чыгалар. Я туйларны белмим, туйларны алар ресторанда киң күләмдә уздыралар инде бүтән җирдә. Элек шәһәрнең теге шитендә, теге ягында бар иде татар рестораны, шәһәрнең иске төбәгендә дә бар иде. Алар ябылды, чөнки анда йөрми халык. Вакытында әйткән идем бит мен, менә Мәскәү татарлары бүтән милләтләрдән калмыйбыз дип. Анда хатта аз гына бер милләт кешеләре яши, шуңа карамастан аларның милли рестораннары әлләнчә санда ачылып ята. Татар караганда гарләнеп, бездә ясык дип әйткән. Аны файдасы килмиде, чөнки булай чәй генә эчеп утырырга татар риза түгел. Ашарына ул инде бүтән җирдә ашый. Хәмер эчемлек анда ярамый. Шуңа күрә инде татар йөрмәгән, шунда бит алар мөрәҗәгать иткәннәр. Шунда бер дин әһелләренә рөхсәт менә без хәзрәтләр рөхсәт бирсәгез яхшы булыр иде. Безнең татар ресторанына халык йөрми, чөнки анда хәмер эчемлекләр кулланырга ярамый, тыела, без тыябыз, шуңа күрә халык йөрми. Безгә урысча әйтмәшли доход та килми. Нәрсә дип әйтә инде? Акча керми дип, шуңа күрә. Шуны мен инде урыс әйтә, за что купил, зато продаю. Аларга рөхсәт биргәннәр, чаршау белән ябып куйдым шулай. Бәлки ул кемдер уйлап чыгаргандыр, бәлки хактыр сүз. Шул теге чаршау белән ябып, шунда ди, кайсы кичкенә пишмакларында шулай кешеләр күңел ачалар ди. Ул менә электе булган инде. Миңа шул теге видео ясадым бит. Ник бездә татарда юк шулай? Әнә ир кешеләр, күрдегезме? Күңел ачып сөйләшеп утыралар. Хәмер эчемлекләр юк алдында. Чәйләр генә эчеп күңел ачып утыралар. Бездә ул теге
көңіл ашып отырмын. Теге достым айттым, мен айтам ул килгәч. Мен кыска гына видео ясаган идем. Анда сөйләдем. Шул ник бездә юк татар ашхана, чайханалары. Бер ханыммы, кызмы миңа комментарий язган, үзенә калса имеш, үзе уйлыйдыр хак сүз дип, ул имеш татарга килешми, элек татарда булмаган чайханалар дип. Мен шунда мен айттым, мен сорау бирдем кыска шул видеода. Хамыр ичимлек ул элек татарда шул нәрсә хас булган, нәрсә дип әйтәләр инде. Килешкәнме элек татарга? Алар элек бит шулай ичеп утырган микән әллә? Нигә хәзер татарлар безнең ата-бабаларыбыз аракы кулланмады, хамыр ичимлекләр ичмәде бит дип нигә баш тартмыйлар? Бердә уйламый, сөйләми, утырып, рәхәтләнеп, аракыны җиб бәреп кенә утыралар. Элек менә бездә татарда булмады бит шулай дип, бер кашан да уйламыйлар, сөйләмиләр. Монда имеш, ник менә күңел ачу урынны ачмыйлар? Нигә татарлар шулай килеп үз телендә, туган телендә татарча сөйләшеп, үз милләттәшләре белән утырмыйлар исәм, тотыналар миңа имеш. Киресенчә фикерләр җиткереп миңа имеш, юк, килешми ул татарга. Белгечләр бик күп менә. Белгеч бик күп. Арабызда бик күп белгеч. Тормышыбыз яхшы якка ничектер үзгәреп бармый кызганычка каршы. Мин аны әйтәсем килми, менә мин бөтен нәрсәне беләм, мин аны менә ышанам. Әгәр дә татар чайханаларда утырып күңел ача башласа, анда тормышыбыз үзгәреп, иртәгә хезмәт хакында үсеп китәчәк. Һәркайсында җиңел машиналары, ахыргы чыккан маркалар яңа булачак дип, гаиләләрендә нәрсә инде хатынна кыйммәтле туннар да булачак, чит илгә, диңгезләргә ялга да йөрәчәк. Шул тик шул менә татар халкы чайханалар оештырып шунда утырса дип. Юк. Тик әйтәсем килә. Брас шулны кулланып каларга кирәк, шул нине гырыф-гадәтләрне кертеп аны. Булмаса да булмаган. Имеш, менә татарда элек булмаган. Менә бик көчле аргумент инде. Урыс әйтә, хоть стой, хоть падай ди. Мин аны мәсәлән видеолар карыйм, анда фикерем була, мин аны да кайсы вакытта язасым килә, әмма мен әйтәм, без һәркайсыбыз акыллы дип уйлабыз. Менә анда кеше алып бара бер әңгәмә, ул вакытында уйына да килми ул фикер, мәсәлән, кемдер уйлый, шундый акылсыз кеше икән, менә минем башыма шундый фикер килде дип. Җәмәгать бер яктан ул һәркайсыбыз да без акыллы. Без акыллы фикер килгәндә, ан белән уртаклаша башлыйбыз, менә мин нинди акыл дип. Сезгә сорау бирсәгез, шуны аптырап каласыз. Икенчедән, мәсәлән, урыс әйтә, по ту сторону экрана ди. Ул ничек, ниләр, викторинамы, нәрсә дип, что, где, когда-мы, тагы нәрсә, шулар була. Анда кеше ничектер башы, ничек урысча әйтә, растерялся ди. Мин аны кызганычка каршы тәрҗемә таба алмадым анарга. Какшап калган дисәм, бездә какшап дип әйтәләр. Анда инде акыллы фикер килмәгән вакытында башына кешенең. Шул чакта кеше итеп кала. Аны бит бөек адәмнәр, шәхесләр дә шулай сөйләгән, берсе хатта менә мин ди өстәл янында утырганда чакта ди, шунда ди минем ди бик акыллы дип үзем сизәм ди. Әмма мин торсам ди, миңа сүз бирсәләр, мин шул ук онытып бетерәм әйтә торган сүзләрне. Шул кебек һәркайсыбызда шундый бар ул. Шул кеше бара, мәсәлән, кто хочет стать миллионером, мәсәлән, что, где, когда, та кайда. Баштан өчә дә китә кирәк чагында. Бүтән вакытта искә төшә. Мин әле бүген интернетта карап утырам, әйтәм, менә шул инде Екатеринбург шәһәрендә сөйли идем мин. Безгә менә сөйләмиләр, укытучылар, без аны янында Приваловский миллионы кино күрсәткән шул йортта безне фото эшне өйрәтәләр, практика шунда була иде. Укытучы бер кашанда бер пыш-пыштап сөйләмәде. Менә шушында мәсәлән ничә ел элек менә мин шәһәрдә яшәгән кеше беләм, шушында йорт булды. Анда патша хатыны
баллары аттылар, шулай дип сөйләргә әйтмәгән икән. Шунда шул йортның исемен кемнән элек хуҗасы булган, ул кем хуҗа булган. Шуны искә ала алмыйча баш ватып торам, чөнки ул вакытта шул нитеп китәсең, дулкынланып нәрсәме башка килми. Соңгыдан бер вакыт узгач, инженер Ипатьев бит инде, Ипатьев. Ник мен әйтәм, шундый гади фамилияны искә ала алмадым мен. Шулай була ул һәркайсыбызда. Һәркайсыбыз без акыллы, тыныч утырган чакта. Анда барсаң, шашып каласың. Менә мин хәзер карыйм, мәсәлән, миллион за 5 минут дигән. Беренчедән миңа Шамил Дибровның кыланышы анда. Ул теге алган да инде бер ягыннан 10 негритят шуннан имеш теге бар бит закадровый голос, ул инде теге аны кем әле Ясулович тавышы булып чыкты инде ул. Шуннан пәрдә артыннан тавыш чыгара, һәркайсы куркып утыра тетрәнеп. Шун кебек шуны уйлап чыгарган үзенә калса. Җылы, йомшак, ачык йөз белән карап, сез борчылмагыз, дулкынламагыз, шулай дип күзләренә карап нитсә, кеше ничек бераз азрак кудрәтләнеп китер иде. Аларга әйтерсең бер прокурор тавышы белән, шунасың озын анда торган бу нәрсә ди әйтәләр, Кидалова бер уйласаң. Мин анда бармадым да, барсам да мин әйтер идем, Дмитрий, это Кидалова дип, чөнки сорау озын. Аларга имеш кеше вакытында аңлый, җөмләне яртысыннан аңлый башлый, җавапны бирә башласа, сүземне бүлмәгез дип шикелле бәйләнеп тора ул аларга. Анда бит вакыт узып бара, әйе. Ул имеш уйлый, анарга имеш хөрмәтсезлек күрсәтәләр дип, үзенә ләкмә куеп. Әйе, икенчедән инде кеше шул шашып кала анда, сорау бирәләр, ул шашып кала. Без менә утырабыз, әле сорау бирсәләр, без монда диванда тынычланып утырабыз, дулкынланмыйбыз, безгә шул ук җавап уйыбызга килә. Без аны кеше арасында булса әйтәбез, менә шушындый җавап дип. Менә безнең туганнарыбызны, күршеләребезме, дусларыбызмы кемдер яныбызда булса, кара безгә сокланырга тиеш. Менә нинди акыллы икән син шунда. Урыс әйтә инде, нәрсә дип, алар әйтәләр, ул умный түгел, умный ул теге акыллы булса, эрудированный дип, мәсәлән, шул син әйтер, менә нинди эрудированный, сиңа барырга кирәк шул программага тапшыруга. Анда син барсаң, инде теге әтәч кышкыра, теге нәрсәгә инде менә китәк өстенә менеп утыра да, я капканың өстенә менә дә кышкыра, канатларын кага, әмма өстенә су сипсәләр, ул шиңеп кенә, пыскылдап кына утыра. Шул кебек бездә менә шулай ул. Телевизорны караганда һәммә без акыллы, бөтен нәрсәне беләбез, әмма шунда тапшыруга чакырсалар, без анда инде танымаган җир, әнә урамдан песине алып киләсең, ул мәсәлән, песидә керүгә ничек урыс әйтә, озирается ди, песи аптырап китә, нитә, берничә көн узгач, ул анда син керәсең, әле ничә кеше шаяртып әйтте, ул песи ди, уңлый ди, уйлый ди. Ул безнең хуҗа, без аның теге нәрсә дип әйтәләр, урысча слуга дип әйтәләр, инде теге ярдәмчесе, шул нәрсәсе дип, ни прислуга дип уйлый ди. Менә шул кебек ул песи. Шулай да без барабыз да шул җиргә. Мин урысча, уршынды урысча әйтсә сравнение ди, чагыштыру шуларны китерсәм, кемдер әйтер, минем университетта укыган чакта мен теге укытучылар бездә кайсы вакытта көлеп җибәрәдер, кара нинди син кызык чагыштыру сүзләрендә беләсең икән. Шул кебек ул әйтәм, чагыштырып куям. Анда без һәммәбез тыныч, җан тыныч чакта, без һәммәбез акыллы. Әмма менә шундый вакыт килә, бер мизгел безгә сорау бирәләр, без аптырап калабыз. Мин әле университетта укыган чакта да имтихан тапшырырга барам, безгә аны кайсылары тәҗрибәле кеше дә әйтмәде. Сез инде уегызга нәрсә килеш, шуны әйтә бирегез. Чөнки укытучы ул көн буена имтихан кабул иткән, ярты көн арып беткән, баш эшләми, шуны ул тик сезнең тавышыгызга гына теге урыс әйтә уверенный,
шундай уверенным голосом говорите деп. Юкны букны әлләнсә, хата булса да сөйлей бериш. Безгә әйтәләр шуқка бәрәкәт. Ансы хак кайсы вакытта шул җитәкче түгел, имтихан кабул итүче, укытучы тыңламый да, үз уен уйлап тора. Чөнки ул кешенең ди, ние игътибарлыгы 20 минутка җитә ди. Безне менә белгеч кешеләр, билемле нәрсә ди, шундый фән хезмәткәрләре аны аңлаган 20 минут арасында ди кешенең игътибарлыгы көчле, әмма соңыннан ди ул ди игътибарлыгы бетә, кеше игътибарсыз тыңлый аны ди. Кайсы кеше әйткән бит, иң беренче һәм иң ахыргы сезне әйткән җөмләләрегез ди, шул теге исендә кала кешенең ди. Шуңа күрә һәммәбез шундай акыллы, мин дә әйтәс килә, менә мин иркенләп шулай китеп барам, шул фикерләр белән уртаклашам, әмма каршыма килеп, менә шәһәрдә бигрәк каршыма киләләр, күзләрен акайтып, текә карап, кызыксынып, шулай караган булалар. Мин аптырап, фикерләрне югалтып, онтып, нәрсә турында сөйләгәндә онтып, минем теге мелко плавает дип әйтәләр бит урысча. Шул мин инде нәрсә хакында сөйләми икән дип, шул уйлаган уйларны югалтып, шулай бераз нитеп калам, аптырап калам хатта. Менә шуны әйтәсем килә, җәмәгать. Башлап киткән идем мин шуннан, безнең нәрсә урыс әйтә, почему бы не попробовать? Кичә генә бер туганның малае килде дә, мен әйтәм, базарга барабызмы? Ул миңа тотынды, базарга бара торган булса, мен ди иртәрәк килер идем ди, хәзер инде соң ди, анда ди 3 була сагат ди. Шулай, базардан да без ял көнне бара идек, бер көнне ул ит ала, бер көнне мин ит алам, һәм ашлар пешерәм мин анда, шул борчлар нәрсәме тәмле итеп шул. Шуңа күрә мин аны шуңа карамастан тоттым, ул инде өйдә телевизор карап утырга гына уйлый икән. Мен әйтәм, нәрсә ни файдасы, һәрбер утырабыз да, мен әйтәм. Хәзер замый хоккей башланчак анда Казан уйный. Соңдан мен әйтәм, хоккейдан соң караңгы төшә дә, мен әйтәм, урамга чыгып булмый, анда машина әйдәп йөриләр, ак караны күрмиләр, шул дип әйтә бит татарда. Бу инде ярата инде әрәпләшергә, әмма мен әйтәм, теләмәсәң утыра бир, мен киттем үзем дип, шулай дигәч артыннан сөйрәтелеп барды. Ул вакытта әйтәсең бит, ул вакытта инде ит булмый базарда. Барсам ул җирдә әллә телефон шалтыраталар, монда килеп чыга, урысча әйтә, всплывающее окно ди, шул күрсәтә. Барсак анда ите тулып тора икән. Нәрсә булган аңламадым. Сайлап алдым да, менә шусын дип апайтып әйттем. Шуны әйтәс килә. Ул нәрсә сөйләдем мен ага, әйтәм, поляк дигән халык бар, аларда әйтеме бар. Урысча әйтим әле, домашние расчеты с базарной ценой не сходятся ди. Син өйдә бер төрле уйлыйсың, анда барсаң икенче төрле. Син инде менә шулай булырга тиеш дип уйлыйсың, анда киресенчә. Әле вакытында әти мәрхүм әйтәдер, план ул тик Гитлерда гына булган план ди. Шун кебек без әйтә Наполеон ди, мәсәлән, шунда план ди, аларда булган ди. Алар да үти алмаганнар. Шун кебек кеше уйламаска тиеш. Кеше ничектер һәр чакта да өметен үзмәскә тиеш. Татар халкында әйтәләр, өметсез бер шайтан ди. Шуңа күрә әйтәс килә, менә мин баш фикере бар. Аны иң башта сөйләп киткән идем. Җәмәгать өметтән аерылмаска кирәк, өметне югалтмаска кирәк. Мөмкинлек булса, кемдер я кемнең фикер ни булса, шундый нәрсә инде, теләчәге булса, бәлки татар чайханасын ачып җибәрер иде. Анда татар һәм бүтән халыклар, я халыклар дуслыгы чайханасы дип атаса, төрле милләтләр җыйналып утырса, аны кеше кызыксынамы, юкмы белмим. Без һәр кайсыбыз үзен уйлый, мин беләм. Мин уйлап торам, ул башта эшләргә кирәк. Әле менә шул теге иптәш кафеда утырган,
вакытында мен татар китапханасында булган идек. Шунда мен әйтәм, менә берничә кичтә ачып җибәрсә, бездә бит төрле общиналар эшләп тора, милли. Шулар телләрендә китаплары юк, балаларына китап юк. Ул миңа кем аны укый, әле монда татар телендә дә укымыйлар дип тотынды. Ну, һәр кайсыбыз бит нәрсә белә. Кем белә менә? Уйладым, әйтәм, миндә ничә телләрдә бар, журналлар бар, төрки телләрдә, шул хатта балкар телендә балалар, сабыйлар журналлары бар. Türk телендә китаплар бар, казак телендә бар. Шул мәсәлән Муса Җәлил казак телендә бар, тагы нәрсәләр. Кем белә? Кемдер бәлки белеп аны шунда барып чыгар. Каян беләсең? Ул күп нәрсәне бит менә. Әле минем Одессада мәрхүм инде абыем, шуның хәләл җифете кияүе тиге әйткән. Менә мин имеш шул нәрсә урам исеме әйтәсең килә. Добровольского, Добровольского шунда урам, шунда урамда бер анда киоск шикел нәрсәме, берәү арендага кира дип атыйлар инде төркчә, шуны бирергә риза булган. Бу уйлаган балалар, сабыйлар уйларга уенчык сатам дип. Аның тиге минем племянница инде урысча әйтмешли, аның хатынының шул анасы минем җиңги әйткән. Эй, кемгә кирәк ул синең уенчык? Кибет тулы уенчык берәүгә дә кирәкми ди. Ул аз ачып җибәргән. Мин анда булган чакта кирип утырып сөйләшеп утырадыр. Ул кичкенә генә шул анда майданчыгы кичкенә, әллә 9 метр ни барысы. Шунда ул сатып утырадыр. Мин карап торам. Минут сайын хатын кызлар керәләр балалары белән. Баласына тигенди уенчык ала, мондай уенчык ала. Безгә әйтәләр, ул якта халык авыр яши, катлаулы яши, акчалар җитми, хезмәт хакы җитми. Кеше ул баласы өчен бер нәрсәдә кызганып тормый. Кыйммәт уенчыклар ала үз баласына, чөнки мин уйладым, әйтәм, хәләл җифетенә кайсы вакытта бәлки кызганып куйыр акчаны. Монда баласына кызганмый. Шул төрк кафесында утырган чакта әле шул тиге бер дустыма сөйләдем. Анекдот бар икән. Аны бер кеше ди ширләп киткән ди, докторга барган, доктор караганда сиңа ни ди тиз кирәк операция ясарга дигән. Ул әйтә түләүле 10 мең ул вакытта 10 мең акча, хәзерге бер 100 мең кеше, 100 мең түгел, бер 200 меңдер бәлки шулай шул әллә 250 ме шун якынлыгында инде. Шундый мәсәлән, шул хәтле акча, әллә 300 меңме, шул вакытта 10 мең булган. Шул вакытта мин шул анекдотны укыдым да, шуңа истә калды инде. Тиге ир кеше әйтә икән, юк, ул бит суыткыч хакы. Ул вакытта шулай кыйммәт торган суыткыч. Хәзер дә алар арзан түгел инде суыткычлар. Менә букка шамаган суыткыч та алар 40 мең хатта торалар. Ул вакытта кыйммәт диялар. Чит илдән килгән төрле. Шул әйткән, ул бит кыйммәт суыткыч хакы дигән. Инде бер вакыттан соң урамда шул доктормы китеп бара икән, караса, каршысына килә шул ир кеше ширләгән хатыны, баласы. Бу тигене күргәч сакырып алганда янына доктор сорый икән. Инде хатының риза булдымы операция уздырырга? Юк ди, ул әйтте ди, безгә суыткыч кирәгрәк дип әйтте ди. Менә шулай ул үз баласына кызганып тормый ул. Шуңа күрә теге җиңги ана мәрхүм абыемның хәләл җифете ул. Әйткән, булмас бер нәрсә дә булмас дип. Менә килеп чыккан. Әйтәсе килә ул җиңги, менә алар татар телен җиңги белә, ул мине тыңламас инде, анарга җиткермәсләр дип ышанам. Аның мәсәлән ике кызы абыйдан калган, абый белән. Алар инде татарча белми. Вакытында алар теге мин урышканым, алар әйтә, әтияни безне янда ди. Безне өйрәтмәделәр, чөнки үзара сөйләшкәнне аңламасын дип. Шуны әйтәсем килә. Вакытында ул теге планлаштырганда, менә мосын анда булган татар егете шул йөргән, шунарга кияүгә бирмәгән, ул ди җибегән, шулай булай дип. Мин соңдан аңладым, кудасы бер вакытта шунда бер эштә бай җитәкче булып эшләгән.
акча агылып торган, шуңа күрә монарга кызына киңәш биргән, шунага кызына кияүгә чык дигән. Икенчесенә тагы бер эзләгән, сайлаганда, алар теге сәүдә итә торган җирдә 7нче шакрым дип атыйлармы, ул якта 7ме 8ме ларёклары бар икән, шунда киемнәр сата ди. Алар 90-нчы еллар башында ди, вакытында эләктереп алганнар шуларын ди. Шунда ди сату белән шөгыльләнәләр, бай ди. Монда да инде җиңги инде киңәш биргән кызына, кызым шунарга кияүгә чык дип. Анда чыккан. Ну, яри, мәсәлән, икенчесе мине күзгә төште, ул кияү юаш кына, кат әйтми, ачуланышмыйлар. Ачуланышса да бер качан урамнан читтән генә күреп койдым, ул кайсы вакытта бераз тискәрләнеп тора, хатны чөнки бик аны минәсен күрсәтә. Бу минем инде абыйымның шул кызы, җиңгинең кызы, инде кичкенәсе төпчеге, ул инде иркәләтеп үстергән, ул инде үз сүзендә тора, тырыша торырга, шуңа күрә кияүен кайсы вакытта бәлки санга да сукмый, шулай итеп. Мин инде куркынмыйча әйтәм, чөнки хәзер инде безгә шул якка тыйдылар инде барырга. Миңа элек мин 10 ел дәверендә ел сайын барып, кайсы вакытта 2-3 ай хатта тора идем. Хәзер инде анда кертмиләр инде. Әле инде икенчесе кияү белән тора алмыйча төрле нәрсәләр. Аны мин сезгә әгәр дә аерым бер вакытта әйтмичә кем икәнне сөйләсәм, сезгә кызык булмас. Әйтсәм, менә шул туганымның баласы дип, анда инде ништер уңай булмас инде серләрне әйтергә, кемдергәдер ошамас ул. Хәзер инде дөресен әйтсә, ул минем караучылар, видеоны караучылар арасында туганнарым бик сирәк очрый. Шуңа күрә кемдер туган телен дә белмидер. Шуңа күрә борчылмаса да була. Әмма мин инде сакланганны саклармын дигән Ходай Тәгалә. Шуның кебек әле хәзер сөйләп тормыйм иде. Җәмәгать, шуның белән рөхсәтегез булса тамамлыйм. Менә мин инде нихәтле юлны уздым. Уйлап торам, инде байтак сөйләгәндер, шуны әйтәсем килә. И опыт сын ошибок трудных дигән әле бер фән тапшыру бара иде телевизордан. Шунда и гений парадоксов друг, шунда и опыт друг ошибок трудных. Шу урысча инде татарча тәрҗемә итеп тормыйм. Шуны сүзләр белән әйтәсем килә тамамлап. Һәр чакта да мөмкинлек булса тикшереп карар кирәк. Бәлки теге әйтә бит урыс халкында за спрос по голове не бьют ди. Шуның кебек кайсы вакытта мөмкинлек бәлки шундый булыр дип, ачылып китер мөмкинлек дип уйлап тырышырга кирәк. Шулай башлап киткән идем бит. Татар ашханасын ачып